кешеләргә яшәве. Кулдан кулга гына йөртелеп, тышкан юк, күсе юк, тышка чыгасы килсә бәдрәфтә савыт куллана. Монда мияу, апай, исәнме? Саумы? Минем хәлдә башым түбән дигәнсең. Ни булды, апай? Аңлыйсыңмыны син? Нишләп аңламадың инде? Алай мыскыл итмә инде. Күршәйдә Акбулакның ашарына бирмәгәннәр. Ай, нишмикән? Кузасы ширләгән хуҗаның малаена беләсез. Ай. Менә, ышан нишләгә? Кешеләр шунда ялар, апай. Юкмырындамы, яме? Кешенең бөтенесе дә андый түгел. Безнең хуҗа да, хатыны, малайлары, кызлары да менә дигән. Сөйләгән диде. Минне нишләтәләр? Ни эшләтәләр? Тышкан тот диләр. Тутасым килми мин тышканны. Җирәнә минең аны. Фу. Әле җитмәсә. Күселәр елеште. Идән астына төшерәкләр. Аңлыйсыңмы? Идән астына. Мине тәмре тамакны мыраулыйм. Ачмыйлар идән асты капкачым. Шуннан бер заман алагай килеп чыкмасында бер чиккә бер күсе. Ай. Ярый, әле минем курыкканны сизмәде. Сизгән булса, ай. Ай, харап булган икән. Эшең шул. Минем эшемдә синең эшең булмасын, үз эшеңне бел. Бик беләм, ләкин син кара, безнең хуҗабызга тел тидермә. Сиңа нәрсә җитми? Алдыңда сөт, урыны, җәен күләгәдә, кышын мич башында. Синең? Минем менә дигән уям бар, тамагым тук, хуҗам миңа әйтә туз дип, кулын биреп күрешә. Син хәйләсез җамәс. Синең өчен бөтенесе яхшы, бөтенесе кызганасың. Бар, әнә, аклагым килгән, чыгарып бир, кимерә торган сөягенә. Чыгарырмын да. Эткә шул сөяк булса шул җиткән. Миңа ул гына җитми шул. Ничек теге шәһәр дигән җиргә эләгергә икән? Телевизордан күрсәткән мәшһүр рәхәт мәләт яшәргә. Туктале, чынлап, нигә миңа шул шәһәргә китмәскә? Бик шәп уй булды әле бу. Китәм. Тик анда ничек эләгергә икән? Бер үземә юлда куркыныч. Уйла, тәмле тамак, тап бер хәйләсен. Таптым. Апай, кер әле. Ни бар? Апай, без синең белән бер йортта яшибез. Әйеме? Бер утырып сөйләшкән дә юк. Әйдә әле, кара-каршы утырып сөйләшик әле. Нәрсә сөйләшим мин синең белән? Мин синең турыда искиткеч матур җыр чыгардым. Җырлап күрсәтимме? Күрсәт. Безнең апай уяда, апай инде йоклаган, тиленергә уйлаган. Төлкө килгән безләргә, тышкау күзләргә. Апай уйлаган, төлкө башка куркакка. Шәпме, апай дус? Нәрсәгәдер ялагайланасың. Ничек мин ялагайланыйм? Яратам мин сине, яратам мин этләрне. Этләргә этләрчә карашны бетерегез дип мин һәрвакыт әйтеп килдем. Ярый. Нәрсә кирәк? Миңа нәрсәдер кирәк икән, каян белдең, апай? Мәче юклагына сыр каламы юк? Йөк апайсын, апай. Апай, бер бүтән эшем бар. Алып бар мине шәһәргә. Нинди шәһәр? Кешеләр күпләп яши торган урын бар икән. Мин телевизордан карадым. Күрсәң, апай, исең китә. Син нигә кермәгәч телевизорның нәрсә икән? Белмәгәч, надан, томаны. Тупасызлармыш, гафу ит. Алып бар мине шул шәһәргә. Миңа монда да бик яхшы. Беләсеңме, апай, анда әкәмне лагатып йөртәләр. Ялганлама, яме. Биллаһи, күзем күрдем. Кулга күтәрткән этмәне юк. Бик шәһәрне күрәсем килә, урамнарыннан үтәсем килә. Үтәсең килсә бар да кайт, бер эшең юк. Куркам шул. Сиңа кем дисең? Кемгә кирәксең? Юлда этләр очраса, беләсең бит аларның гадәтен. Бөтенесе син сыман тәртипле түгел. Юкка барырга бәйләнәләр. Еракмы соң ул синең шәһәрең? Ерак булмаска ди, җиле теге яктан искәндә төтен исе килә. Мин телевизордан карадым, анда төтен күп. Шул төтенне нишләргә барасыңмы ди? Төтен генә шул түгел анда. Телевизордан күрдем. Ярый, мактанма шул телебузорың белән. Барсак барып кайтырбыз алайса. Хәзер бер бакча атларын әйләнеп чыгыйм. Булды бу! Аңгыра, сине дә алдамагач, инде булай итәбез, шәһәргә барып җитәбез дә, мин бу авылны адаштырып калдырам да, үзе бер яхшы
Шылаң да шунда калыр. Кайталса кайтырак куяр, кайталмаса хуш жаным. Маскали мияу мияу, күзін тәкшәп мияу мияу. Синен өчен күзләп куйып тәмле ашап сиерде. Мияу мияу мыр мыр, мыегымны быр быр. Ул буюк, тик карама, иртәгә иртүк кайтып җитәбез. Минем арттан өлгер. Арыдым дип мияулыйсы да булмый. Ах,